Яраткан әни, уңган хуҗабикә, милләтенә тугры хезмәт итүче ханым. Бу китап битләрендә тудырылган образ түгел, реаль тормыштагы кеше. Илеш районы Бишкурай авылы кызы Зөһрә Исламова. 17 ел элек милләттәшебез тормыш иптәше белән бергә Сибирь якларына күчеп китә. Ике балалы яшь гаилә салкын кышлардан курыкмыйча дөнья көтә башлый. Баргач, иң беренче вакытта мин нык сагындым. Сагындым телне. Тел юксындыртты һәм нык сагындыртты. Чөнки тирә-якта гел рус телендә һәм дә инде украин телендә сөйләшәләр. Шуңарга күрә телне сагынгандыктан мин инде беренче тапкыр монда Башкортстанга кайткач, телне сагыну хисеннән һәм дә шулай ук балалар телне онытмас өчен җыеп алып киттем бөтен балалар өчен язылган китапларын, нәрсә табам барсында шуларны җыйдым. Туган телгә, милли бәйрәмнәргә сусаган Зөһрә Исламова татар кичәсен оештырырга була. Тора-бара сафлык оешмасын җитәкли. Бирегә туган җирне сагынучы татар башкортлар җыела. Без инде хәтта ки казымәләре үткәрдек, җирдән алып килдек. Монда Башкортстан Татарстанны җир дип сөйләшәләр инде анда. Җирдән каз, тире каз алып килеп, андагы казны бөтен йолаларына туры китереп, без казымәләре үткәрдек, Нәүрүз бәйрәмнәре үткәрәйдек. Шуннан аулак өйләр һәм дә инде ниндидер тематический шаралар үткәреп яшәдек. Исламовлар төбәктә үзеше гаилә конкурсларында катнашып, бер вратлы җиңү яулый. Уллары Идрис Тугач, Ямал-Ненец автономиялы округы губернатор бүләгенә үткәрелгән бәйгедә иң шәп күп балалы гаилә исеменә лаек була. 5 ел элек милләттәшләребез кире туган якка кайта. Алар балалар бакчасында, мәктәптә булса да, гел русча укыдылар, яздылар. Урус мөхитендә үстәләр дә, гаиләдә татар телендә сөйләшкәч, Аллага шөкер, үз телләрен белеп үстеләр. Мусын кисе булгач, икенчесенә күчәрсең. Бүген Зөһрә ханым журналист булып, Кызыл таң гәзитендә эшли. Күптән түгел аның Бәхет ачкычы дип исемләнгән китап туйызды. Уңган милләттәшебез кул эшләренә дә вакыт таба. Ул чиккән калфак алъяпкычларны Башкортстан гүзәлләре яратып кия. Кул остасы буларак милләттәшебез һәр вакыт эзләнүдә. Зөһрә Исламова яңа образлар тудыра. Әйтик, быел Уфада җәйкене менә шушылай йөрү мөмкинлеге булачак. Кайчандыр Сибирь сәхнәсендә татарча җыр белән чыгыш ясаган Кадрия Исламова бүген сәнгать институты студенткасы. Моңлы тавыш әнидән килә ди ул. Кадрия татар җырларына тугры кала. Бер-ике чакта Куртыкай да җырлады минем. Әтиемнең карт әтәе баянда гармунда, тальян гармунда уйный иде. Шуны бездә ул ничектер арабызда гел музыка булды инде, шуңа күрә шуны күреп үскәч ничектер үзеннән үзе килде дә чыкты ул. Мәктәп укучысы Фирүзә Исламова исә сурәт төшерергә үз. Кечкенәдән үк эшләрен әнисенә күрсәтеп, аның киңәшләренә колак саларга тырыша ул. Сәнгать мәктәбендә укыганда, әни минең гел, кызым, бу биш бала, син кулларыңны төшермә генә, әйбәт укыйсың, тирдә килеп чыгай матур итеп. Әти кеше Себер якларында эштә булганда, өйдә калган гүзәл затлар өчен кеше Исламов җаваплы. 11 яшьлек Идрис әнисенә һәм апаларына һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Әлеге вакытта Исламовлар сабыр гына гаилә башлыгының кайтуын көтәләр. Ара ерак булуга карамастан, Илгиз Исламов бәхетле елмая, чөнки туган ягында аны газиз балалары, гаилә учагын ныклы саклаучы тормыш иптәше көтә. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.